исәнмесез, поздравляем, сіз менә шушындай программа бойынша әллә фәлән фәсмәттән оттыгыз, менә сезгә утюг, менә сезгә порошок, менә сезгә ашарга, менә сезгә эчәргә чыгарга теге сумканы неме? Мин шаккатып карап торам бит, монда нәрсә күргән юк, мәйтәм, нәрсә бу? Нәрсә бу мәйтәм, аңламыйм. Монда әзрәк кенә ни, криминаль момент була. Мәйтәм, куяп киттер бар мине. Күпер тегендә, шу ашый тегендә мәйтәм, без урманга кирип барабыз. Үзе көлә, үзе җылый. Яра мәйтәм, мин кирип утырып, пышранды бит инде бу егет. Менә шуннан башланды инде әкәмәтләр. Xayrlı günler. Biz endi bugun şu Gafel TV'da yangi rubrika boshlab beramiz. Bu bizning Soba rayonida bo'lgan qiziqli shaxslar bilan uchrashib, ulardan intervyu olishga, bizning YouTube maqsad endi kishini oshirga, ishindagi narsa bilan yashaganini ham endi aning o'rnagida boshqa kishilarga o'rnak etib ko'rsatirga. Andan ikkinchisi endi albatta bizning avul yerligini endi bir o'zina turli bir qiziqlik yasab. Bugün bizde konakta benim dostum Almas Valiyevlin. Siz onu köpünüz bilesiz. Almas selam. Selam selam. Bugün indi bizim şuraşunun tertibi svobodno söyleşiyor. Biz indi köpürek bugün senin işin turunda değil, köpürek senin turunda söyleşecekmiz. Birinci soru benim әлі көптен төл uzgan Sabantoy turunda. Anlatıp gitti, koyan kelbектiniz, şunday sponsor olarak, şunday zor мероприятие деп айтайын мен. Мотоблок ярышы турында сөйлесең. Мотоблок. Бұл көптенге қиял енді дұрыс айтканда. Сөк орысша айтканда никак не решался. Но биыл уйлап едік та енді Мамалай ауылында, ауыл күнінде мен анда бірінші тапқыр чып қарадым, бик көңілі өтейі. Менің әти Мамалайдан болғаштым, айтам, ұйыштырушыларға айтайым әлі. Мотоблок ярышы ұзарып көреді деп. Аның орындаған бик әбиятында суы да бар, трассыны почти әзірлеп тұрасы да жоқ. Бик қызық болды деп ойлаштықтағын өткеріп ойладық енді. Дұрыс айтканда, опять-таки орысша айтканда, превзошли все ожидания. 19 мотоблок бірінші жылға бұл бик көп деп санаймыз енді біз. Башта көп кіші келгенше шулеп те қойған ең біраз. Но Аллаға шүкір хауф қатарсызгіне өтіп кетті. Ана енді бір-екі отнасы сөйледілер. Мен өзімде түшімәліме өкені бердім Инстаграмнан көріпіне. Вот шул. Келесі жылға да олай болса, тағында зорақ масштабта өтіріп тұрабыз. Келесі жылға келерсің. Бұл бетінде зор, нешек деп айтайын, мероприятие өзінде айтқанда. Нешек сен қорқмыша тұтынырға болдың. Қиял бән, өзіне бір түр аны бит ұйыштыруға да керек. Ұйыштыру, нету сен алданып планлаштырдың ма, или сен қоянды көріп қайттың ма, или сен идея ма? Мен вообще өзім көрген жоқ мотоблоклар ярышы. Мен аны мотоблок ярышы бар деп иштеп білейдім енді, но бір тапқырда барып көргенім жоқ ой. Бірақ шул интернет заманасы бетінға, интернеттан оқытырдым даған. Аллаға шүкір достарым көп. Мәйтем егетлер шын нәрсе өткерәбіз ме? Бүтін нәрсе дәрреу келіп әйдә дейділер. Кіші әйдә дегеш мен енді Илнаттағын қызығышады, мәйтем ұйыштырабыз ма деуге, сразу интернетқа тықты да қойды. Уже әйткен сөз отқан оқ, мұнда уже задний ход өйді енді. Көп теге жыршы... Қозан егетлерінің бір артисті Илнат, ол тоже Мамалайны қой. Шығышы білен. Әйді Алмас, мұна қазір біз енді сені бүгін ашырға тілейбіз, шәхіз бұрала. Мұна қазір біз сен бетінде қағыр бүгін күнде шындай зор мероприятия спонсор болала қатнаша тұрған кіші. Да біз қойтыға сенің білән мәктәп еллары. Сен нендей классыны бітірдің сен? Мәктәпні бітіргеннен соң қоя оқырға кірдің, шул елдан башылар. Мен 2000 жылда 9-шы классыны бітірдім. 9-шы А класын Рафиға Мұхамедовна еді біздің класс жетекшісі. Рафида Якуповна еді біздің башлангычта оқытушы. 9-шы классыны бітірдім деген кеттім мен Оршаға. Педагог мен по образованию. Учитель английского языка. Вот шул. Анда 5 жыл оқыдым. Әйбәт оқыдым, нашар оқыдым деп айта алмайм. Бик көңілі, бик әйбәт оқу йорты был. Анда бит сіңдіріп билер Оршада, бик шуған көрәтігі котируется бетера керек. Аннары шул высшыға поступать кеш, Қозанға кеттім енді. Әлі біз анда бітірген... Высшый деп қойынды бұл? Высший шулық педагогики бойынша английскийға біздің очный қалғанлар, как лучший выпускник еттіріп. Но, мәйтем, мен вечный студент болып үйре алмайм, мәйтем. Ол уақытта бітін финансылардаған, әтиенелерге мәйтем, мен абузы бол алмайм деп. Мен заочныйға көштім деген. И ішке кірдім. Мен шундан башталды енді әкәмәтләр.
Bu нешенче жыллар инде бу? 2000-дә мин 9-нчы классны бетердем. 2005-тә мин Оршаның петны бетердем. И 2005-тә мин сразу Казанга киттем. 2005-тә син Казанга укырга кирдең? Укырга кирмәдем, эшкә кирдем мин. Эшкә уже. Әйе, заочныйга. Заочный укырга кирдем. И эшләргә кирдем шул вакытта. Все аңлашылды. Син хәзер күченеп, инде син Казанда торасың, шулай бит? Юк, мин хәзер бит инде бүгенге тәме? Юк, ул вакытта без Ул вакытта, 2005-тә все мин Казанда тора башладым. Анда мин Казанның 1000 еллыгы иде 2005 елда бит инде. Детский мир дигән кибет бар иде. Команда бар инде ул. Шунда мин эшләдем сотовый салон дип әйтә, салон сотовой связи. Продавец консультант булып. Английскийны бетергәчтен ул бит инде 2005-тә безнең туристлар бик күп иде анда. Мин рәхәтләнеп саттым инде. Шуның белән теге җитәкчеләрнең күзенә кемендер инде, әйбәт сата алмагай дип. Анда ул иностранецлар белән рәхәтләнеп сөйләшеп, ул вакытта бит әле практикада әйбәт. Әйбәт сату ясагач, мине старший продавец итеп куйдылар. Аннары шул английскийны белгәнне аңлагач, күрсәткәч, мине куйдылар сервис-центрга руководитель сервисной службы иттереп. Менә шул вакытта миңа английский да бик кирәк булды. Уже башка аңда кергән иде. Тормышны кая барганда аңлыйсың? Уже мәҗбүр итеп укытучы кеше юк сине. Кая укырга дип әйтсәләр, мин шунда бара идем. Җыен обучениеларга, тренингларга бөтенсенә вакытта йөрттеләр инде. И тора бара бу сервис центр, бу безнең эшләгән компания үсеп китте инде. Сервис центр моның әйләнде. Теге телефоннар утырганган түгел, безгә килә башладылар. Зур бер цех иде инде ул. Телевизорлар, кирю машинасы, холодильниклар. Менә ул вакытта бу тема миңа яшьтән кызык иде инде техника белән казынырга. Бөтенесе оста мастерлар эшләделәр. Аларның берсенең дә уже укырга барып, теге вакытта ремитивация килмәде. Кем бара дигәч, мин барам дип, нишләп китәм инде шунда. Менә бу, буны әйтергә кирәк. Безнең менә яшь кешеләр карый бит, алар әйтә. Нәрсәсе, нинди мөмкинчелек бар, шуңа тотынырга яшь вакытта, шулай бит инде. Укырга барасызмы? Барам. Шуны эшлисеңме? Эшлим, шулай бит инде. Син кагыйдан шул булган бит инде. Ну шулай кирәк тә бит инде. Азрак опыт җимеше, ул теге теоретический знание белән генә кая китеп булмый. Мин Аллага шөкер, теориядә, практикада куласында бөтенесе. Вот шул. Ул вакытта син куласында уже ничә кеше эшли ул вакытта инде? Мин бит инде теге сервис центрның ул уже зурайгаштан полный сервис центрга хуҗа теге начальник кеше түгел инде әйтергә дә җитәкче түгел. Мин приемный отделны кыйдым, руководитель. Без анда 4 кеше идек. Ну 4 бергә эшләдек инде шунда. Безнең эш приемка, кыскача гына диагноз куябыз да кеше әйткән сүз белән генә и распределять итәбез. Допустим, анда Samsung камыл, LG камыл, кем камыл, шуларның представительләре сөйләшеп, гарантийный, не гарантийный случай, шуны ничәтергә мәб шуны хәл итеп торайык инде. Товарны распределять итеп, логистиканы монда бөтен сәкергән иде инде. Һәм инде ул вакытта мин инде исемдә Алмаз Валиуллин машина алган дип монда безнең теге мин студент вакытта шул вакытлар бит инде белмәм. Алмаз Валиуллин зур машина белән сабага кайтып төште дигән шул вакытлар. Шулай машина алган бит ул вакытта. 2007 елда BMW алган мин бер. Кулдан, но 2007 ел өчен әкәмәт машина иде инде. Вот шул машина алган вакытлар, 2007-нең язлары була. Ул инде BMW яңа? Юк, кулдан без аны. Ул вакытта бит инде модага итте. Латвиягә барып машина кайттылар. Шуннан барып сойланып кайткан машина иде ул. Син бу вакытта инде эшләгәндә, бу ничәнче ел, 2007 елларны син хәзер Казанда яшисең, өйләнгән булмы? Юк, ул өйләнмәгән ул вакытта. Өйләнмәгән. Синең инде бу әйтә аласың, бу вакытлар иң матур вакытлар, яшак, машина, BMW, акчак. Минем bütün тормыш матур Аллага шөкер, но яшьлегемдәге теге бик күңелле үтте әйтергә кирәк инде. Акча белән генә түгел, һаман да шул дуслар белән, эш белән, туганнар белән Аллага шөкер бик күңелле үтте. Шуннан инде син әкренгә безнең бу 2007, 2008, 2009 син ул вакытлар менә анда бит әле 2008дә кризис булды. Менә ул кризис ул кырау сукты инде. Аннары совсем икенче төрле теге этап булды тормышта. Безнең ул сервислар бөтен советны сату кимеде. Ул вакытны хәтерлисең анда. Сервис сезнең бу нинди компания ул? Евразия бу Павловский федеральный сервис центр дип атала. Ул мин башта эшләгәндә мин Биталинк дигәндә эшләгән идем. Аннары эшләдем мин Просервис Евросетьтә. Аннан уже мине тегендә переманниклар дип әйтергә. Анда, но 2008дә кризис бик каты булды инде.
шул уақытта эшләр кимеде, сокращениялар булды, и шул менә ул сервис бетеп тә китте. Но Аллаһка шөкер, кулымда АБЦД Е правалы категориялы правам бар иде. Киттем автобусқа эшләргә. Айда, yok әлі ашы бітірген, біз ешілер қары ем алмас. Мен алтығы, сен бүгін машинаң бар, ақшаң бар, бір ол бит этап, кризис. Сен үсішке барасың, или нәрсе барасың. Сен бүгінгі болған күн дәуірінде нәрсе әшейсің, ол ұшы жоқ. Бұл өзгерген уақытын сөйлер әзір, ашы жері. Сен кризис болды, сен нәрсе почувствовал? Ол бит автобус шофері барлық, сен башта сервисде автобус шоферіні. Мына бұл итабылны ашады әзірек неше керек? Анда эш эзләү периоды булды инде, булмады түгел. Әзрәк запаста акча да бар иде, анысы бер шул тудырмады. Но эшлән сойланып эзләде мине дөрес әйткәндә. Но миңа күңелгә ята торган эш булмады берсе дә. Во-первых, мәсәлән, нинди эшләр инде? Бер случай сөйләймме? Мине чакыралар эшкә. Торговый представитель, региональный торговый представитель булып тиеш Ашыйга барасыңмы диләр. Возможность переезды бармы дип сорадылар, мен әйтәм, барам, пожалуйста. Яра килгез әле дип Казанга шул көнгә шунда адрес әйттеләр инде. Адреслары авиастрой кырында инде куядыр. Бер машина утырттылар, ике кыз моторына киенгәннәр. Мин инде ничек барышка килдем, и бер водитель. Кая барабыз? Шу Ашыйга барабыз диләр. Без сиңа эшне күрсәтәбез диләр. Ярар. Ну, шәпшәннәр мине ул юлларда йөргән бар. Чебоксарга җиткәндә бит анда ГЭС бар. Чебоксарский газ. Шул ГЭС каршына уң якка бер юлга төште дә киттеләр. Мәйтәм куяп киттеләр бар мине. Күпер тегендә, шу Ашый тегендә мәйтәм без урманга кирип барабыз. Мәйтәм кызларга акшамдай уйныйбыз белән мәйтәм куя барабыз. Үз-үземә сорап бирәм, тегеләргә сорыйм, мәйтәм куя барабыз. Юк, монда гына бер точканы күрсәтеп чыгабыз диләр. Мәйтәм урман ортасына ни точка булыр инде монда. Асфальтта юганда, кумлы ниләр шунда. И бер бараклар. Менә ул исеме хәтерләмәм, бараклар дигән хайран гына. Кайбер өйләрнең идәннәре дә юк име. Прихожий өлешендә идән юк, шул балчыкны каплап куйганнар да инде түбә белән, шуннан керәсең дә, үй эчендә генә бер өлешендә ни бар? Бик начар эштән авыл инде бу, эшсезлек. Теге кыз мотор сумкаларын күтәреп кирип та киттеләр, ишекне шакыштылар да, исәнмесез, поздравляем, сез менә шушындый программа буенча әллә фәлән фәсмәтән оттыгыз, менә сезгә утюг, менә сезгә порошок, менә сезгә ашарга, менә сезгә эчәргә чыгарга теге сумканы. Мин шаккатып карап торам бит, монда нәрсә күргән юк, мәйтәм, нәрсә бу, мәйтәм, аңламыйм. Тегендә берсе теге водитель дигәне видеокамера күтәреп кергән. Менә без төшерәбез хәзер ди, начальствога отчет кирәк ди. Теге апайларың ни шатланырга белмиләр, бер нәрсә аңламыйлар, шуннан буларга әйтәләр, әйдә җырлап күрсәтәгез сезгә. Теге апайларың киттеләр, хәзер җырлыйлар малайымы? Мин сизәм. Хәзер теге тренингларда яшәп мәйтәм, буларны бит мәйтәм утырталар хәзер. Төп башына утырталар, барны һәм мәйтәм. Булар апайларым бит ышандылар шунда тегәне бушка килгәннәрне. Бөтен бүләкләрне алдылар, җырладылар, бийделәр, күршеләр белән бергә килделәр, бер-берсен котлашалар хәзер шунда. И бөтен кеше довольный булганда борылып киттек дигәндә генә теге кыз борылдаган. Без Мәскәүдән килгән инде, хәтта бу юл хакына биргәнне безгә дип 8 мең акча сорыйлар түгәрдән. 8 мең акча бу 2007 елда бу хайран акча инде бу. Бер айлык зарплата булгандыр инде бу. Но аны карап торышка, аңлаган кеше өчен анда 8 меңлек товар түгел, анда 1 меңлек товар юк. Җин теге ширпатреп 3 көнлек Кытай хәерчесе дигән ул вакытта. Түзеп торма. Мәйтәм, ничәсез булай булмый дип әйтәм. Тегәне бордырып апшап киттем һәм мин апшаккаш урамда сүгәләр. Бөтенесе бергә ничек инде ди. Менә без шулай дип акча эшлибез ди. Бу бит без битара дип бирәбез бит ди, товар ди. Акчасын бирсен безгә ди. Шуннан бер кибет артына кирип узак сөйләштек без булар белән, теге водитель белән талаштык. Мәйтәм, киттем, кайтам, мин җыелып китә башлагачтым. Һәм әйтәм, ни куып тотып мәйтәм бәрәр бармын дип уйлап торган идем инде. Шуннан аңларына килеп, кайтып киттеләр. Начальство каршына кирип мине яңадан бер кат казанда сөктәр тегендәйме? Чакка кытылдым. Ике атна шалтыраттылар. Киеп кайттыңмы? Әйе. Анда документларны Юк, бу бит әле просто барып карап кайтырга дип киткән җирдән. Шаккатып анда ясә ул бит бер арашайт биргәннәр икешнән кешегә. Мин монда кайттым да әниләргә сөйлим. Мәйтәм, шундый эшкә чакырганнар дип әйтәм, шакка кытылдым дип инде. 2 көндә үтмәгән, әнинең үзенә шундый бер сатышып киткән. Молодец мәйтәм. Аннан сен аңлам инде. Юк, булмый икән булай. Бер төпле эш кирәк. Ну, теге төпле дип инде белгән эш дип. Төпледән генә дә түгел инде. Яра, монсы оешмады бит инде. Кайсы җиргә чакыралар анда? Зарплатасы әз инде. Барыбер тегендә акчалар җитешәгәч, әзрәк акчалы да эш кирәк бит инде. Шуннан сүз арасы су чыгып, кемдер әйтте инде, менә шунда эшлим мин, 2 көн эшлим, 2 көн ял итәм. Фәлән кадәр акча алам диде. Аха, әйтәм. Менә нормаль эш икән бу әйтәм. Шунда киттем инде.
2 ел бойы шунда эшләдем. Действительно акчасы шәбие, но эш авыр инде. Иртәнге 5-тән син аяк өстендә кичкә кадәр. Бу нәрсәдә? Автобуста. Менә бу безнең Казанда Кызыл Зур автобуслар белән. Шунда Казанда иң яшь водительләрнең берсе минем. Иң яше минем байлар. Кызык история бармы шунда автобуста арганда? Былай. Уку йортының каршында бер остановкага килеп туктадым. 1 сентябрь. Яңгыр ява бик каты иттереп. Анда бит инде автобустан күзгедән карыйсың, бу яктагылар күренә, арттан тегеннән кемнәр йөгергәнне күрмәй бит инде анда теге яклардан. Турдым, да, китер вакыт җитте, күзгә караган бер кеше юк. Ишекне бастым да, күзне һаман алмыйм битне бераз кысылмасмы икән дип. Ишек ябылып бетте дигән вакытта гына оппак күлмәктән кигән бер студент малай лап эштәге ябылган ишеккә. Әйтте мультикта кебек төштин сапарылып. Яраха йөреп чыктым инде кырыйна әйтәм, исән салма син нормальныйсың инде. Үзе көлә, үзе җылый. Үзе көлә, үзе җылый. Ярам әйтәм, мин яңа кирип утырып, пешранды бит инде бу егет. Мин әйтәм, кабинага кирип утырды, мин ярамаса да, сөйләшә кайтабыз дигән. Әйтәм, нәрсә булды әйтәм. Мама ни за что не поверит дип әйтә. Бу йомшаграк малай икән инде. Беренче көнне кыйнап кайтарганнар мине әйтәчәк инде бу хәзер. Шундан җайлап кына әнисенә шалтыратып телефондан әйтәм, ашлама, шундый хәл булды әйтәм. Ни автобуска кергәндә әйтәм, тай бигылды. Анда әйтмәдем инде. Абынып шүтенеп йөгереп йөри ул дип. Андый хәл булды. Анда кызык хәлләр күп булды инде, но анда теге бик көлеп йөри торган түгел. Кеше белән йөргәчтен теге карап торышка гына автобус бараган бара, хатрак тормай дисәң дә кеше егыла сен үчәеш, хатрак газовый дисәң дә кеше егыла сен үчәеш. Әле аның өстенә легковойлары дөрес әйткәндә культура вождения на низком уровне инде ул вакытта. Хәзер ярый да менә автобусный полосалар сыздылар, әле ул вакытта алар башланган гына иде. Әле ул вакытта бит теге асфальтта линиялар да юк иде. Әйе. Һәр генә кирде бит алар. Ул кызыл автобуслар. Бүтән җирдә пробка инде. Но хәзерге күзең белән карасаң, автобуста син барасың бит мәсәлән, шул вакытта уйларын хәзер тормышка аштың, анда бар, хыяллар бирәсең, көне буе бит нәрсә уйлап бирәсең, инде сез анда нинди хыял, анда нәрсә планлаштыргансыңдыр инде анда. Минем ул вакытта инде дөрес әйткәндә сага кайтырга план бар иде. Минем үземчә инде теге biraz finansı toplayayım da meytem yemiştirli. Manda kayıtıp öz işimi başlarga diyeyim. O degen fikir o vaqtda ok var idi. Yok tugul idi o. Nonda şey tıraşı bilen şu bugün künde xatam bolgan Liliye'ye tanışıp ketip idi. Liliye bilen avtobusda tanıştırdın mı? Avtobusda tanıştık. Nişik tanıştın sen? Ну, turmuş aytayın mı? Ya o avtobusda barganda sen Liliye... Привет тебе ettin. Yok, alay olmadı. Liliye iş izliydi. И миңа айттылар, bir kız кондуктор юкка чыкты менен дұрыс айтканда. Bir kız эшлей. Ничек юкка чыкты кондуктор? Тоже сентябрь башы студент киши инде. Укырга кетти. Bir апай чыгам деп айткан эшке, ул чыга алмады. И шуны айттылар инде bir kız. Водитель өзүнө табасы что ли ол? Кондукторны или сен кимдир уюшма табасы? Ну, өзүнүкү болса бит инде өзүнүкү була. Анда бит эле финансы ягы да бар бит эле. Анда бит телесекенге акчаны да берет да, мен шуңа күрә водительләр инде үзләренең таныш кешеләр белән эшләргә тырышалар. Планны бит кондуктордан сорамыйлар, планны водительдән сорыйлар. Сен бит инде анда акчаны водитель отвечать ана өчен. Вот, шу вакытта танышып киткән идек, әле бүгенге кадәр бергә, Аллаһка шөкер. Бу таныштыгыз инде, андары мен ишеткәнем, сез бергә эшләдегез, да? Бергә эшләп йөрдек шунда автобуста. Бергә эшләгәндә мен барас, сөйләшүләр булдымы? Сабах кайтабыз, бизнес башлыйбыз, булай йөрү. Юк, аңа бу автобуста йөрүсе туйдырды. Шунда сөйләшү булдымы, ничегрәк? Сөйләшү автобус туйдырды дигән сүз бар иде инде, но әле кайтырга әзерлек юк иде. Потому что Лилия вакытта тоже укып йөрүде, шул икенче җиргәшкә кергә дип инде. Ул бит временно эшләп торды безнең белән. Аннары Лилия укып бетергәчтен үз эшенә теге эшкә урнашты дагын. Лилия кая укыды? Лилия ул техникум бетергән инде. Ул булай укып йөргән вакытта Татнефтьтә теге АЗС-ка оператор АЗС булып эшләргә кергән инде. Шундый курслар үзенең ниләре бар инде аның. Үзенең курслары микән инде, мин төшенмәдем дигән. Вот ул АЗС-ка эшкә кирде аннары. Көнне аннары мин дә бизнес эшкә кирдем. Хатын артыннан түгел, шулай туры килде, шакырдылар даган эшкә. Американский трактор, теге зур. Мин белдеңме шунда? Йөрдем. Шакырдылар да эшкә килдем. Сорыйлар, йөргәнең бармы диләр. Әйтәм, миңа бар дип әйтә куштылар инде. Әйтәм, бар.
Ха теге американец шул ул вакытта фредлайнер иде. Шагар бастырды баз уртасына 2 мындай буш орам бар. Монда бер фуры, монда бер фуры. Икесе арасына тыксаң, эш синеке. Зарплата әйбәт. Тагам мәйтәм. Тирләп чыктым. Но бер заходтан орнына урнаштырдым машина. И все, шуннан соң 2 атна стажировкада йөрдем дәген. 2 елдан артык шул бензавозда йөрдем. Кайда бардың? Йо, бензавоз белән ерак йөртмиләр бит инде. Без бардык инде, Питерга да бардык, Архангельскига да бардык. Нуансы бик редки теге, я химия йөрткәндә, я ничәгәндә бензавоз белән ерак йөртмиләр. Аны шунысы әйбәт. Мин теге үземнән чыгып әйтәм, мин дальнобойщик булып эшли алмас идем. Миңа юк итеп кунарга кирәк. Бу бензавоз белән булгач, ул бар якын арада гына инде. Ул нефтебазлар кругом бар бит инде. Без в основном шул Башкорттан монда Татарстанга ташыйдык, или Татарстаннан Нижний Новгородка ташыйдык инде. И бераз Мәскәүгә. Сен автобусдан грузовикта теге үзенең эшен ачу кеше һаман да арта, һаман да уйда име? Әйе. Акча туплап бетергәчтен, Акча туплап бетергәч, ул туплау сен каян апреләйттең, ничә сум акча кирәк сиңа? Ул нәрсә? Или просто сен откладывайттың, аңламыйм мин аны. Акча туплап бетергәч, ну бит инде мин дигән эш башласында барыбер әзме күпме начальный капитал кирәк. әйе, обязательно. Теге без начального капитала эш башласам мин дигән кешегә мин ышана алмыйм. Мин теге зур акча белән түгел. Әйе. Зур акча белән түгел, но Бу ничә сум инде бу? Булай, сер булмаса. 100 меңме, 50 меңме? Юк, 100 мең, 50 меңгә түгел, анда 200 бер 200-300 чамасы булгандыр инде. Ну, аны теге җыя башлагач бар зур акча. Аны бит әле тормыш. Әле без уларда өйләнеп тә куйдык. Машина да алып куйдык. Әниләр дә үй сала, аларга да булышмыйчы булмый. И кыз тугаштан мин шул бензавозда хуҗа дигән кеше килдем, әйттем, инде әйтәм, Арашавкат әйтәм. Мин эштән китерәм әйтәм. Баланың теге үскән күрмеши булмый. Ул вакытта уже хатын белән Зәлия инде минем беренче кыз монда Собада йөзләр инде. Кул бирештек тәген бераз кирәк булса әндәшем булышырсың диде, мин кайтып киттем. И менә шул 2013 елның майында уже мин Собада уже эш башладым инде. Хәзер һәммәне башта теге, төпләбрәк. Менә сен хәзер кул бирдең, монда Собага кайттым. Һәр эш ашырга, сен беренче действиялар, сен нәрсә барып нәрсә эшләргә була дип өйрәндеңме, или сразу барып инде ипыңны ачтыңмы? Ничәдән сен һәм сразу кайттыңмы? Менә нәрсә? Менә монда әзрәк кенә ни криминальный момент була. Мин ип ачмадым. Безнең кияүнең ипысы бар иде. Мин имеш төрле шуңа эшкә кергән булып эшләдем дигәнме? И башлап эшләп карарга булдым. Теге ачып, явып йөргәнче, Мама моны әйтергә кирәк сүзеңдә, менә сразу язып та куярга кирәк. Башлап карарга кирәк, эшләп карарга кирәк. Эшләп карарга кирәк. Менә андыйларга мин бер совет бар. Эшем бар микән, юк микән дип борчыласың икән, тот та бир местный газетага реклама. Как утка квейне теге. Кеше шалтырата икән син, әйт, заказы скудал диген. Шулай бит, отложить торга була. Шу фәлән вакыттан шалтыратабыз, төгән вакыттан шалтыратабыз. Кешегә теге юк, мин ялганны дип әйтмисең, просто син белешәсең шулай дип теге. Кирәкме? Әйе, син үзеңә информация җыясың. Барлы юклы эш башлап, акча тыгып, аннары бәттәш монда бармадылар бу дип әйткәнче, иң дөрес вариантларын берсе шул. Менә мин примерно шулай дип эшләдем дә инде. Мин бит башта мин сразу үземә сүз бирдем, әйтәм, бер генә направлениедә эшләү булмаячак. Беренче направление, потому что берсе булмаса, икенчесе булмаса, өченчесе әкрен-әкрен әйтәм, барыбер үзенекен бирә. Сезонность дигән әйбер дә бар бит инде. Шуңа күрә менә сегодня густо, завтра пусто булмасын өчен, мин сразу беренче направление үземә ойладым. Беренче шитеп мин шул аштым инде рекламныйны. Беренче шитеп мин башта ремонтка кермәдем, потому что әйтәм рекламаны запускать итәргә кирәк. Ул үземә үк аннары шушы ремонтный мастерскойны продвигать итәргә ул миңа үземә үк булышачак. Ну без рекламныйны без уйлаган крупный теге наружкалар белән, наружный реклама белән эшләбез дип. Но теге яктаган заявкалар күп була. Синең белән партнерың бар бит? Хатын белән киңәшләшеп бит нәр бар. Үземдәге шундый яктарга инде аны бөтен кешегә чыгарып сөйләп тә булмый бит инде аны. Безгә предлагательләр тендерда участвовать итеп карага. Ул 2014 елда микән соң инде ул безнең Собада буласы иде теге августта була бит конференция педагогларның все Татарстан буенча инде. Фәлән кадәр объемда бер кеше була, фәлән кадәр шуны эшләп чыга аласың диделәр. Мәйтәм, чыга алам.
өзім шекленемін, но айтамын, жарып шығабыз нешіктеген. Өзім шулай деп ойлаймын. Но теге район хакимияты барабыр скептичный қорадылар. Қот-қот сұрадылар, бұлдырасың деп. Біз айттық, бұлдырабыз дедік. Мен айттым, енді бұлдырабыз дедім. И бұл тендерді біз мына жеңдік деген, как положено шартта көрсеттік. Бұл бірден бізге ақша шау болды. Бар. Бұнда бет әлі тендерға кірділер собаларға түгел, бұнда бет. Yoqын тирелер деген, қозымдар, нер деген. Но біз нормальный бәйе қойып, жеңдік, ішлеп бердік, түнлерін ұйықламадық. Дұршар сутка ұйықатмай шашаған вақытлар болды. Потому что бүгін күнінде заказ берер, ертеге әзір болға тиіш, міне шындай рақтымықта барды. Но бір яқтан ауыр болды, екінші жақтан ақша саяқ, үшінші жақтан өзімізге исім заработали. Бүгін күнде тіге ұрыш еткені заработать имя, ол вообще тіге основа енді ансыз болмай. Мына сен де бетінде бүгін күнде айтар екен Алим деп, сені уже бүтін кіші біле. Сені білелер нәрсеге сен способен. Бізде шоңан тырыштық енді. Зато екінші жылы ішлердің ербе кіргенде бізден сұрамайлар бұлдырасың деп. Ішлейсің деп кен сұрайлар, біз ішейбіз айтты егені. Шу. Аннары тұра бара, шушы, опять-таки, өзіміздің шушы... Әлі сен бұл уақытта аренда офисларын yok өйбетіне сен бұл уақытта, или бар еменді? Мен ол уақытта, мына біздің қазіргі загадкан тұра бар бедіңді. Шында бір бәләкейгіне 4-5 жылды мега где-то 20 квадрат метр өзіме арендап айтып, шында ішлеймін енді мен. Керек болғанда енді сұрап тұрайын, бір яғы бұш тұрайын, анда кіріп ішлеп алайығында, зор объемнар болғанда. Бұл уақытта нешесінде аренданда, солай башлағанда? 20 квадратқа где-то 8 мың ақша төлеймін ғой мен. Сен ұйыға кірдің ғой, 8-нен қазір бір жылға айтсам, почти 100 мың беттенді ол. Қорап 100 мың қойын аласы болар ма екен, онда ұйып кірдің башқа, сен іште алам деп ойлаған ойна? Ну, 8 мыңына ол деп қорадым енді мен дұрыс айтқандаймын, потому что ол бетінде өзің білесің, бек яқшылардан түгіл здание. Біздің центр тіресен тұрсақ, шауғыштырмаша бұл жер орзан еді. Мен шоған көре шында тоқталдым. Анықар күн ақша ұшлап болмас деп ойламадым енді. Жоқ ма? Жоқ, ойламадым. Мен көрісі, еш поколение айтам, қойса шына тоқтала. Бір елға қошалардан, зор сумма деп едінде тәге. Сөзді ойнансы, но ешілер бет алар. Сен енді все легально андары өзіңнің компанияны зарегистрировать. Жоқ. Ішләдім әлі шыл кейш. Бүгін бардыр бізек? Бүгін күнде бар. Біз қоя, сен перечисляет еткені, сенің исім фамилия бетеді деп еді. Жоқ, біздікі тәртіп. Нешек, аннары шушы реклам, біз бетелі қатырайсың мен рекламный буклетлар шығарайық. Мен шул рекламный буклетларны шығардық. Аның білінде бетелі мұнда барлап алдық кімнің нәрсе ішленгенін. Ол кішіге де файда ашадық, өзімізге де файда болды, кішіге де файда болды. Біздің реалияларда ол уақытта өзіміз оккупайт алмады. Менің анан дәлші ақша тұрарлы ақшам болмады, еме. Но мен шundan бір біліп қалдым. Мен білесің мен әсешін ішедім аны. Буш нишылар бар мекен деп текшіліп оғымды шу айттырып. Ол теге соба гәжетіне оқып отыру бір қал, амында уже өзің ішлі гәжеттін, өзің как менеджер кебек кішіге обращаться гәжеттін, алар сен ашыға, сенен де шығасың, уже буш нишылар көрінді енді. Аха, бұлай екен деп. Мен шундан уже шексіз, нетсіз, все айтам. Ремонт бытовой техникаға тұтынамыз, потому что бүгінгі күнде аңа конкуренция собада, бар енді бірінші кіші, но рынок позволял андайлы тағын бірінші кіші кіріп отырға. И біз аны енді әкін іші башладық. Қамында шул загад конторының зурақ яғында аренда қалдық тағын, и все, іш кетті әкін. Ну, менің білгенім енді бара шағын, потому что востребованный бет енді, ол как врач кебек, шулай бет енді. Техника көп, бүтін күшіде, үйде телевизор қалайник, бүтін күшіде бар, инструментлар бүтін күшіде бар, ватылып тұралар. Әрін отырға орын жоқ. Кіші қолзанға шаба, біз тұттықта енді собада шап қойдық. Бүгінгі ғадар Аллаға шүкір, әйбәткен ішейбіз. Қазір бұлай соба райындағына мейлі көп маралар, нелер келегелеймі? Көп маралар бізге бек келмей. Бір-екісі бардыр енді. Мен теге өзім қазір ұлтирада бек шу олмағаштым деп айтек. Менде как оперативный управлениеда мен өзім шул выездной, мен мәктеплер нелермен аштым, холодильникларны өзім ремонтлайым. Геланда отырған жоқ, но мен білем, то, что бізге Соба районы, Телеші районы и Балташ районы, Балташ түгіл, Балташтың да келер ансы, но Мамбадышның бізге яқынырақ, біздің тире районға яқынырақлары мұнда келер. Әбділгінә түгіл, міне юлны тияқларда даже бұяққа келер.
Әйдә без тагын сөйләшергә, менә бу хәзер син эшең бара, әйдә әзрәк гаилә турында. Менә син кызларың үсә, Кыз малай, бер кыз малай. кыз малай үсә, инде син кызын карап торам, бик спорт белән шөгыльләнә. Собада яшәү. Менә хәзер үкенечең юкмы? Син Казаннан Сабага күченеп кайттың. Казанда калсам, әйбәтрәк буласы булган идер. Мин дә хәзер сервистәге зурак булыр дигән уйлар юкмы? Дөрес әйткәндә юк. Без монда потому что шәһәрдән ким яшәмибез, бөтен условиялар бар, но күпкә доступныйрак бит инде безнең бөтен әйбер. И тыныч, тормыш тыныч бит инде монда. Шәһәрдә кебек суета юк. Мин шәһәргә атнага 2 тапкыр барам, бик арып кайтам мин дөрес әйткәндә. Бик арып кайтам, зур шәһәрләрне яратмыйм. Безнең менә шәһәрдә булмаган нәрсә бар менә монда? Нәрсә юк монда? Бездә бөтен әйбер бар, Аллаһка шөкер. Мен теге миңа килә дә сез кинотеатр, нәрсә алып Сабада кинотеатр юк. Син бит инде теге арада йөрисең, ну ничә юк тотты иде. Битен кинотеатр төзелсәләр, без вообще Казанга барырга яхшыска. Вообще тостыйбыз Казанга йөргән. Үзебезнең бит нәрсә бар. Ну, шул ук яктан әйтәм, менә Казан диләр. Ул Казанда тормышны җиңел дип миңа бердә күз алдыма китермим. Менә мин үземнең дуслардан гына чыгып әйтәм. Алар Казанда торалар. Менә безнең кебек 2 балалар бар. Без барып кайтабыз да, шул теге, я Инстаграмга куясың бит инде тегендә бардык, я монда бардык. Бу кая бу диләр. Мәйтәм, сез Казанда яшәп ятып, шушыны Казанда бар икән, белмисезме мәйтәм. То есть получается, без монда яшәп ятып, атнага 1-2 тапкыр чыгып керсәк тәген, Казандага әйбергә күбрәк хәбәрдар булып торабыз. Без аны белеп торабыз. Безгә ул кызык итеп без аны барабыз. Алар аны Казанда булгач, әллә кирәк дип санамыйлар. Әллә аларның теге тормыш темпы булса, аларның анда барып җитәргә вакытлар юк микән? Шулай инде. Алар выходнойда авылга кайталар инде. Выходной ул кайталар. Шуңа өчен теге. Бәрәңгедә кирәк бит. Сәлам итәргә. Булай, менә бу общем алганда менә хәзер бит инде, мәсәлән, яшьләр безнең инде Казанга тартыла бит. Казан шәһәр вообще күбесе читлегә китәбез дип әйтә. Син аларга нәрсә, менә нинди киңәш бирәсең? Менә теге Сабага кайтыргамы, или бер йөреп кайт, нәрсә, нинди киңәш әйтәләр шул? Сабада калмыйм, китәм дип әйткән кешеләргә. Мин үзем дә Казанга барып кайттым. Мин аны теге ночрай дип белмим, но барган инде опыт җыеп кайтырга кирәк. Әзрәк теге үз эшеңне эшләргә җыйнасыңмы син, әле тора барганда теге семьяң белән монда кайтырга җыйнасыңмы? Но Франциядән килдереп вакыт әрәм итеп йөрергә кирәк түгел. Барып, опыт җыя торган җирдә эшләп, җиренә кирип эшләпме, өйрәнепме, укыпмы, менә шулай итеп йөрергә кирәк. Потому что кто владеет информацией, тот владеет миром, дип әйтә бит. Менә кто владеет навыком, тот владеет жизнью инде менә монда. Потому что син әгәр кулың эш белә икән, син кирәк. Кулың эш белмәй икән, эшне килмәй икән, хит Мәскәүгә бар, хит Америкага бар, янда бер кеше кирәк түгел инде. Әзрәк шуңа күрә эшләргә кирәктер дип саныйм инде. Опыт җыя торган җирдә эшләргә тырышырга кирәктер дип саныйм инде. Әгәр дә инде кеше тора бара, Сабага кайтып мин бер эшмәкәр булам әле дип әйтә икән, бернәрсә сөйгәнең менә егетләр күп сорайт бит инде, Казанга барып эшлиләр, бизнесны эштән күрәләр, нәрсә эшләргә, ничек эшләргә, поставщиклар табалар. И все, дальше больше уже монда кайтып шуны әзрәк кенә бәлә кирәк масштабта, но Сабада тынычлап, үзен яшәрлек итеп, тормыш итерлек итеп бизнес ачалар инде. Андый кешеләр дә бар бит инде. Сабада бизнес белән шөгыльләнү авырмы, или җиңелме, ничек кирәк карыйсың? Битендә безнең инде сух бирә. Теге Сабада авыр икән бизнес ясарга. Андый. Ансаның кеше дип торган. Ул мин ул якны вообще уйлайм да, ниме? Андый нәрсә юк, потому что бизнесның нәрсәсе, ул бизнес тегендә дә авыр, монда да авыр инде. Ул аңа бит инде бөтен җан тәне биреп эшләргә кирәк, 24/7. Әле кай вакытта үзеңә директор, үзеңә уборщик табасың шунда. Ул шундый нәрсә инде ул. Безнең теге бәләкәй уровеньдә дип әйтәң инде. Юк, Сабада эш апару белән Казанда эш апару арасында мин артык аерма юк дип саныйм инде. Просто тегендә масштаб икенчерәк. Но смотря опять-таки нинди нишада эшлисең бит әле. Мен билис вопрослар бар, шул алдында башта мен сиңа бер сорау бирәсем килә. Мәсәлән, син эшмәкәрлектә шөгыльләнәсеңме димме? Сиңа күбрәк менә, мәсәлән, шуңгайлык эшне эшлим дигән мәйме, бер сәлмә теге. Или шул барган юлмы, кайсы сиңа күбрәк сайлыйсың? Юлмы или максат? Без бит кайсы бер кеше бит инде теге безнең бер эшләйбез дә, убыточный була бер.
Или сен білесің, например, или сен де бүтін планлаштырып, мен шушыны ішейін, да все, нешік сен, юл ма или мақсат ма? Юлда мақсатта, потому что любой юл мақсатқа айты, ол мақсатқа жүргеш, аның ортына таған екінші юл барлыққа келейме. Біз нешек айтырға кетегейме, біз кіші білен ішлегештін, допустим, сен, біз клиент үшін шырға тырышабыз. Har klienттан довольны қалдырға тырышабыз. Ну, бүтін кіші ашатып нюанстар бар, любой жерде болған нюансы еме. Біздің бүгін күнде основной міне іш, ремонт яғына шығып айтайын қазір еме, келген бүтін кішіні тез-тез орада жойлау жіберге керек. Жол орада качественный, жол орада орзан. Міне ол направлениеда іш ұшы, реклам направлениеда анда тоже нюанслар көп, но біз ана әкіріне олайса үстірге жинабыз, но біздің бұл күнде помещение не позволяет. Печатный станок олып қойға жинабыз ансындайме. Мына мысында мақсат. Бұл шушы келесі яқындыққа деп етірі керейді, потому что заказдар көп, қаман екі орда, қозан біле екі орда шоу бергенше, бізге ол кішіге де тезірек болыр ие. Бізге деген файдасы болыр ие еткенде. Аннар енді біздің мына аренда бар бетін инструментов. Аны бізге қазір орттыра керек инструментларны, потому что біз аны әлі екінші жылын аштейбіз, инструментларны орттырдық, башта самай ходовойларын алдық бетіне. Қазір уже әкірін-әкірініп, уақыт ек инструментлармен аны дополнительға тырышабыз. Ол яқтан да өстірмеші олмайынды. И тағын бір қиял деп етсен қиял түгіл, ол тоже ниет енді ол, аны ниет бұғаш әкірін-әкірініп ұштап шығасы болыр. Әзірек кіне мұны бизнесіні өстіріп жер үшін, я орша тиресінде, я қоя тағым бірәр шындайрақ направлениеда именно ремонт мұйша мұсын, ошыға жинабыз енді олайса, жинам. Андай фикірі бар, помещенияларын ер қорап қайттым. Қыш күні тұрышып, ошып ола берса, езға, сезонға анда тағым бір сервис бәкірге керек ола берса. Ол бізге керек, нектегенде біздің аның бұл объемдар тұры. Запчастыларын ер қойтырқанда бетін өзің олайса, объем білен олсаң уже бәйлерді екенші, поставщикта сен екенші түрлі қарай. Мына бұл мотоблок ярышына керек қойтып айтам, анда бетін тоже біздің поставщиклар қоршы келмеділер, алар тоже өзлерінің яқтан поддержка көрсеттілер, алар көрсетмәзар түгел, аларға да рахмет. Шул. Все, оңладым. Сен кинолар қарайсың бүтіне? Мен кинолар қорайым, мен телевизор қорамын. Телевизор қорап, телевизордан қорап отырған кинолар жоқ енді көптен телевизор қораған жоқ. Новостында ютубтан ғана шул на ходу ғана текшіріп алабыздағын. Былай нендей кино ұшатасың? Мен приключенческий жиын, детективлар, сондай кинолар ұйартам. Не деймін? Искать жүрсең енді ол... Мына бет ол қазіргі кинолар ілікке көк түгел, бір қорысында естен шағда кете. Допустим, нендей кинолар мекен енді. Мына Шерлок Холмс. Яңа шыққан изданияларында мен қорам. Шерлок Холмста анда сен айтсар, алмас сонда бір рөлдің өзің алады, сен ойнағы дейсі, кім болып ойнағы ең анда? Өзің бар бір қиял болып дейміз. Ой, мен бұл сұрауға алып кезген алайға жауап бере алмайым. Онда доктор Ватсондар енді. Қариннан, самый главный рөлға бір түйін айтып болмасамса, Ватсон кебек әкіріңді артынан тұрып, жүререйім тұрып. Evet cevap. Evet kızı. Так, мен қазір екінші вопрос еме. Сен 18 yaşlık olmazға қазір нендей кеңештер берілейін мұна. Мәселен, сен 18 yaşlık, сен өзің исіңдер білмейсің. Мен сен қазір қойыпты, олмаз, нендей кеңеш аңа берілейін. Ну, ол уақытта компьютер болмады қолысында. Мына мен айттырайым, олмаз біз нешікті тұрыш компьютер олызына деп айттырайым. Үйренерейм мен ол уақыттан оқ. Потому что уже өсетішқа аны үйренерге, мына мен 20 yaşta уже оқы бітіргештің бірінші зарплатына өзіме ноутбук алдым. Көпкіне программаларын үйреніп анда, әлі бүгін қандар үйренерге тырышам. Но барыбір еш уақытта ол кіріп кеткен болса аңа, компьютерні ойнап отыр деп айтмайм мен. Именно мына үйреніп, азы программалар үйреніп болса, мен айтырайым өзіме, олмаз компьютерні үйрен деп айтырайым. Біздің уақытта, конечно, оршыда да, собада да үйретер бетіне компьютерға. Бұл уақытта компьютерларда жоқ бетіне? Жоқ еш ойын, но бар дейін, бұған кішінеке болған бетіне, мына. Шуны әзірек нешектәген, әзірек екінші түрлірек қораш білен компьютерін ол уақытта үйренісі қолғанды бейтем. Бұлай характерін бойынша енді кеңеш айтырген? Мен характерім нормальный бетем дейсі, мен емесен. 18 yaşında ашылай ба? 18 yaşта ашында ем болайында мен. Өсе? Жоқ, алай өкінерлік, нетерлік әйбірлері жоқ, Аллаға шүкір. Мен қазір еме, мен бір күшінде сұрау, мен
дұрыс айтқан интервьюлар аласы келді, шошы сұрауны берер үшін дерге де болайын, позынан ғыстыры бет. Мәселен, мына қазіргі еш вообще, или енді вақыт болған кішілердің арасында бір кішіні сен мүмкіншілігің бар, мәселен, бір кіші бәс үйешір аласың деп айтады, мәселен. Кеңеш аласың да, артист мол, не мол, білген кіші бә. Мәселен, кім білен кеңеш дейді мен қазір? Кім білен сүйешіп отырыр дейді? Вообще, шушы тұрмышта ешәген кішілерді әйні. Мен әти өлген бетінде. Әтіні көріп сүйешір емен бір еме, сүйешім меше қалды, потому что бек күтмәгінде өліп кетті. Неше әшейсің әтің? 61 еш. Ешінде өліп кетті енді, ел ярым болды. Улда бір-бірін олны баштаған айқы бетінде қадыр үсін еткенде. Мен де өсіп кеттім уже, өзім әти бұлғаш, улда әти бұлғаш. Улда көбірек пенсияға шыққаш үйде бетінде гел көз алдындайы, күтмәгінде өліп кеткеш, әти білен бір көріп сүйешір емен. Потому что сүйешім меше қалған әйбілер көп болды. Бек ауыр болды, юғалтырға. Жүгіріп жүрген жерден кіші еғылып өлгеш, ол ауыр бұл екайын. Шу. Бұлай бейік кішілер арасында деп еттерге енді кім білән деп етейін демейші. Может, Элон Макс білән бір газон кәсіп көйлем шаға кіші білән. Мына мен кірі омашасы ойлап тоққан кішінің тұтып қолын қысырайым. Рахмат брат болдырғансың деп. Потому что бек технологический әйбір бетінде. Анда меңа бір әбей айтты. Олым дейм, бұл кірі омашасы кем ойлап топтым екен. Көрсең шуңа рахмет айтты әлі демей айтты. Вот, шол сияқты. Тағын бір сұрау бар, ме? Мәселен, сен бүгін ұттыңды 100 миллион сом ақша. Лотарея ұттың. Йо, керекті бар. Сабаны күшініп кетерейін? 100 миллион ақша ұтсам, жоқ шығып кетмес едім. Нешлер? Нештет деп мұнда айтып тұрам бетінде, тағын бұндан кетіп қоя барасың енді, тіләшеге что ли, или көк марағамы? Йо, бір шетілге, Германияға барып жол итерге барып қойып тұрайым, жоқ. Мұнда бетінде туған жерге, нешек, мейлі мен қортайдым мұсын, ол туған жерге көңіл тартады бетінде, қортай ашқышта, мен қортайдым болғайында, скорее всего. Жоқ, кетмәсейім. Шошында, собада, матұрғына, қозында бір-екі квартира алып қойырайым, конечно, балаларға оқырға кіргенде айткенде. 20-28 Ақырға таба бара интервьюыз. Рахмат, бек көңілді сондай ұшырашы болды. Мен бек қорыққан ем, интервью алудан енді. Сен өзіне бек зор рахмат айтасың ке, что сен ризалаштың интервью береге. Көп кіші бет, нешектеп айтайым, yok, бұлай, ялынды та, сен сразу шалтанып ярар дедің. Менімше енді сенің бұл интервьюңнан яш буын көріп, мотивацияланып, çünkü мен өзіме де қызық болды, сен тұрымда білдім. Енді соңғы сұрау бар, соңғы сұрау. Бұл английский тілі білем дедің бетін, инглиз тілі білем дедің. Сен шанасың ба, біздің собада бір 5 жылдан, бір 10 жылдан Нью-Йоркқа келер бітеді, шоның түрлі күшілі. Біздің собада шоу бола ма, ек ма? Көресің сен анымдар, шынды келешек бізге? Оның үшін все возможно, но оның үшін бет кішілер керек. Мында көбей бір кішіленген, но ол бет кішіне жергілікте тұрған бір нешек айтайын мен туристлар келе тұрған ана бет нәрсе болса қораған келге тешпейді алар. Сен бір нәрсе түсіп қойсаң айында кәмәзеттер. Шыны қора келсең. Жоқ көп бейтін паркларында өзінде. Жоқ, алар енді паркта көрген неткен. Міне, допустим, Пизанский башня бетеміз енді, падающий башня. Анда бейді кіші парк қораға барып, Пизанский башня қораға барар. Бүтік жұрында кәмәзеттік картышқаға түседі. Телевушка назарек. Мына шоғы бәкемін алса сенімден тұрайынды. Ана тағын нәрселер, көру бар ма машында, шетел, сен қызық болар ем ол, или сен де ол сторонник ма қайсы күш айтады, нәрселер бізге туристер шет күшлері келіп, ол сөз исен сауғына яшасақ, сен нендей? Алай деп әйтушілерінде оңларға болайым, но алар әдірек жолғышалар. Ол бетінде шетелден кіші келе екен, ол бетінде өзі білен қаманда ендер болса оңлығап келе, оқшап келе. Турист бұна біздікер бар еді, Турцияға, оқша қолдырып қойтылар. Алар мұнда қойтып келіп қолдырып кетсінер оқшаларын. Анам бүтін зайы противларын қораға керек енді. Біз беттігі кішіні бір әнсер ши башыса, қар кіші үз көздерін нәрсе қорай. Шу бір ұртақ фикірге келіп, анларына шеттіре келіп.
Мен өзім ышанамын енді, Алла бұйырса өзім мұнда. Яра, анда сен... Yok, ышаныш бірей-бір, но мен қорқу түгіл. Ышаныға да болады. Потому что якын тирә районлар белән чагыштырганда бездә тормыш бар икенчерәк бит. Даже Казан белән чагыштырганда намного спокойнее без авылша. Но шул вакытта бик матур җирдә яшибез. Вот шул. А былай ну туристлар килсә, допустим, мин бик шат булырым. Потому что мен теге бик общительный кеше бит инде. Һәрберсенә нинди булса яңалык нәрсә булса шунда күреп нитеп барыбер кызык булыр дип саныйм. Сен уже уйлап қойдың, бұларға тағын бір услуга ашырға керек, суыны бәйретеген нәрсе. Мотоблокта соға ойлап ерді. Прогулки на мотоблок. Американца. Рахмет Алмаз, Бекзор. Давай, тағын шарықтарға. Амин, рахмет.